Менә шушы benim kızım Gülnara. Күптән көтелгән дулкынландыргыч очрашу, кочаклашу, күз яшьләре, кире кайту алдыннан вокзалдагы фотолар, булар барысы да хәзер хәтердә һәм кисә телефонында. Асаф Газизов соңгы тапкыр 2 яшьлек чагында күргән кызы Гөлнарасы 44 елдан соң әтисендә кунакта була. Әнисе Рәмзәнә белән гаилә тормышлары барып чыкмый. Кызны туган яклары Чиләбегә алып китәләр, Асаф ага ул вакытта үзе яшәгән һәм эшләгән Казакстанда кала. Җәй көне август ayında әнисе килде. Кунакка әби тиешлек şimdi. Ol indi bulay dedi. Kağıdı şimdi штаб tuttu şeyimiz geldi. Brigader indi. Pожалуйста dedi. Küçük dedi. Men milletim olmuyor küçülmüyor. İzleblendirsem balar söyleşmeler. Şumanlarını tep koyganlar. Асаф Газизовның кулында беренче хатыныннан уртак 2 кызы кала. Тормыш иптәшен һәм баласын ул тагын бер тапкыр кире кайтарып карый, ләкин барып чыкмый. Күп балалы әти кеше туган авылына Киеклегә кайта. Тракторчы булып эшли, йорт сатып ала һәм яңадан гаилә кора, ләкин кызыннан баш тартмый. Мен кыз алдымда савышым чисто. Монда эшли башлагач инде мені народный судка чакыралар. Повестка келди. Vardı benim milletim, şimdi varam indi neresi oldu ki? Onda da bana dedi, zevrini geldi dedi. Neyinde? Süt İsmail'in dedi. Siz de, sizin ondaki iptaşınızdaki eve şu vardı. Bakıcanov diye kişiydi. Şimdi kızından atkazat etsen, alimet tülemesin dedi. Milletim nikah koy. Отказ etmem, alimet tülüm dedim. Gülnarаны әтисе күп еллар эзли. Бу эштә хәзерге хатыны Гөлсинә ханым да ярдәм итә. Аның белән никахта тагын 2 балалары туа. 23 ноябрь башы. 22-нчендә алар уже безгә кызыбызны җаныбызга китерделәр. Без үзебездә ягылып китә яздык. Оказывается, алар тоже эзләгән. Әнә шул данныйлар булган аларда. И сайтта 2 заявка очрашып, алар тиз таптылар шуның белән. Көт мине тапшыру ярдәмендә Гөлнара әтисе янына үзе килә. Очрашу аларның өендә төшерелә. Асаф ага хатыны белән сәламәтлеге буенча Мәскәүгә барудан баш тарта, ләкин аңа карап очрашу мизгеленең ихласлыгы һәм җылылыгы кимеми. Монда утырам, дигәннән бер кыз бала килә. Шуннан соң инде карым бетереп әнисенә шугын. Монда килгәч инде кызым дидем, дочка дидем. Ул җылап җибәрде. Җылай. Гөлнара аның янына килеп җитмәгән. Мен артыннан кирдем дә бит инде. Бабайга күзем төште. Бабай җылама, мен әйтәм, ул синең кызың түгел дим. Ул синең кызың түгел әле дим бабайга. Аннары әлеге бу сагада катып калдым мен бу җылагач. Ул да әлеге папочка дип кочаклап алды да, монда инде китте. Газизовларның икесенә 6 бала, 13 онык һәм оныкчык. Җәйгә зур һәм тату гаиләнең яңа әгъзалары кайтуын көтәләр. Кызлары Гөлнара, ире Рафаил балалары һәм оныгы белән кайтырга вәгъдә иткән. Biz инде кызым белән телефонда аралашып торабыз. Сөйләшеп торабыз. Туган көненә дә моны передача җибәрдек, сөйләштек. Риза булды. Аныкларым бик күрәсе килә. Әле кич шул җыйнау туганнар белән җыелышып монда мәшкиле утырганда видеосвязьдан иптәше кичкенә кызы 4нче класста гына укый. Әни ди бабайны да үзең белән алып кайт безгә ди. Ир белән хатын 44 елга якын бергә. Кайгы, хәсрәт һәм шатлык, шул исәптән балалары да һәр чак уртак булган. Кызыбыз белән очрашудан соң хәзер бернинди үкенечебез калмады. Без бергә һәм бик бәхетле диделәр алар безгә. Вакыты белән җырлыйбыз да, вакыты белән елыйбыз да. Кеше тормышында бик күп вакыйгалар була. Һәркемнең тормышы роман язырлык. Гөлназ Хәсән, Илшат Мәхмүтов, Нурлат хәбәрләре.